исәнмесез? Әгәр дә вирус, карантин зәхмәте сезгә тәэсир итә икән, бәлки өйдә утырганда компьютер ачарга һәм татар матбугатын карарга. Ватаным Татарстан газетасы. Гадәттәгечә без айрым мәкаләләрнең баш исемнәренә игътибар итәбез һәм берәр цитата бирәбез. 7нче биттә суррогат әниләр турында язма, сатып алынган бәхет дип атала. Һәм тагын бер баш исем, кайдадыр мин тапкан малай үсә. Нинди милләт малае була инде бу? Бу язмаларда үзләре бала таба алмаган аналар өчен акчага бала табып биргән ханымнар турында сөйләнә. 18нче бит. Аркаил Зайдулла, депутат, шагыйрь. Кысыр агачка таш атмыйлар. Хикмәтле баш исем. Ул язучылар тормышы турында, һәм әдәбият турында, һәм җан исәп турында. Һәм бу саннан нинди цитата алабыз? Марат Кабировның «Не прикольно» дигән язмасында булай дип әйтелә. Татар авылы. Әнисе дә, әтисе дә татар, һәм шул баланы татар теленә өйрәтеп булмый. Рус сүзләрен җайлырак үзләштергәч, шул якка киттек тә бардык инде дип гаҗәпләндерә әтисе. Иң мөһиме сөйләшүе бит инде аның. Теле аның русни, татарни аңлыйбыз бит дип әйтә. Ягъни татар авылында, татар гаиләсендә үсеп килүче бала «А чего там прикольного?» дип сорый икән татар теле турында. «Не прикольно, вообще» дип җавап бирә Марат Кабиров. Әгәр дә борчылсагыз, эчегез пошса, Шәһри Казан газетасын аласыз һәм анда да тагы таҗлы вирус. Менә шушы зәхмәт турында 2нче, 3нче, 4нче, 5нче һәм әлбәттә 1нче биттәге язмалар багышлана. Таҗлы вирус бернинди куркыныч юк дип әйтелә монда, әгәр дә чарасын күрсәң. Мәдәни җомганың 1нче битендә Карурман дигән спектакльнең Тинчурин театрында премьерасы турында тасвирлый торган фотолар куелган. Шулай ук мәдәни җомгада Роберт Әхмәтҗанның 1999 елның февраль аенда язган мәкаләсе басылган. Татар телле башкорт кем ул дип атала. 21 ел элек нинди хәлләр булган? Роберт Әхмәтҗан әйтә, башкорт телле татарларда, татар телле башкортларда шул безнең татар язучылары була инде, татар журналистлары дип әйтә, иҗади интеллигенция турында сөйләгәндә. Безнең газетның 1нче битенә күз салсак, гадәттәгечә кызыклы баш исемләр, хикмәтле вакыйгалар тасвирлана. Яз белән һәлакәт тә килә. Яңа вирус кризиска шумдыра. Хөрәсәннәр җан кыя. Менә шундый язмалар бар анда. Ирек мәйданы газетасының бу санында да кичкенә күләмле, темалары актуаль булган һәм гади тыңлаучы, укучы өчен кызыклы булган мәкаләләр басылган. Татар музыкасының тере классигы иде дип атала, күптән түгел вафат булган композитор Ринат Яникеев турындагы мәкалә. Соңгы елларда бер нинди гонорар алмады дип фикер әйтә Земфира Сәйдәшева. Ягъни бу чыннан да классик, газиз музыкантның тормышы һәм иҗаты турында төрле кызыклы фикерләр әйтелә. Ирек мәйданы газетасының 7нче битендә татар ата-аналары оешмасының җитәкчесе Илсия Әхмәтгалиева белән әңгәмә басылган. Илсия Әхмәтгалиева һәм татар ата-аналары оешмасы Мәскәүгә һәм Казанга хатлар җибәрә, шул хатларга имзалар җыя икән. Россия президенты Путинга, генераль прокурор Чайкага, Татарстан прокуроры Нәфиковка һәм Татарстан дәүләт советына хатларга бик күп кешеләрнең имзалары куела. Аларның адреслары, исем, фамилиялары языла. Димәк, бу хатларны карап, аларга җавап бирергә тиеш булалар. Бу хатлар татар телен, туган телен саклау һәм укыту, өйрәнү турында. Күзәтүебезнең ахыры якынлашканда, әйдәгез әле Акчарлак газетасына күз салыйк. Дөресрәге үзебез түгел, Акчарлак газетасының редакциясе әзерләгән кыска гына күзәтүне карыйк әле. Инстаграмга менә шундый 1 минутлык күзәтү куелган. Хәерле көннәр, дуслар. Акчарлак газетасының 11нче санын күпләрегез алып өлгергәндер инде. Татар эстрадасының күп кенә танылган җырлары авторы Айдар Минхәҗев белән артистлар һәм җыр сәнгатенең сыйфаты хакында сөйләштек. Яшьлек елларын искә алдык. Әңгәмәне әлеге саннан укый аласыз. Сездән килгән хатларның да һәркайсын игътибар белән укып, кызыклыларын газетабыз битләрендә бастырып барабыз. Менә тормыш җайлыгына проблемаларсыз барсын иде дә, ни хәл итәсең? Кемнең келәте буш диләрме әле халыкта? Бүген җомга көн һәм исегезгә төшерәбез, атна саен җомга көнне Акчарлак редакциясендә сәгать 10-нан 12-гә кадәр зарлы телефон эшли. Бүген дә сезнең теләк тәкъдимнәрегезне, зар борчуларыгызны журналистыбыз Лилия Заһидуллина 562 11 56 телефон номерында тыңлый.
шалтыратыгыз, бергә бердәм булып, сау-сәламәт исән торыгыз, дуслар. Менә шулай итеп, Акчарлак газетасы үзенә үзе видео күзәтү урнаштырган. Афәрин дип әйтергә кала. Бәлки башка басмаларда бу үрнәкне дәвам иттерерләр. Гаилә һәм мәктәп журналы. Анда гыйбрәтле язмалар күп. Шулар арасында бала ни өчен үз эшенә бикләнә. 3 яшькә баш миенең 80% формалаша икән балачаганың. Журналның шушы санында Муса Җәлил белән бергә Берлинда башы киселгән каһарман шәхес Фуат Булатов турында язма бар. Аны Хәнәфи Бадигый әзерләгән. Фуат Булатов Мәләвез авылында туган Башкортстанның. Ул Оромбурда үскән һәм бик күпләр аны белмәгәндер моңа кадәр. Ул Казанда яшәгән, Төзелеш архитектура институтын тәмамлаган һәм шуннан армияга киткән. Бюла йөгерешләрдә катнашкан. Шулай итеп, Мөнирә Булатованың бер туган абыйсы каһарман шәхес Фуат Булатов Казан егете, Казан төзүчеләре белегез сезнең коллегагыз, һәйкәл куярлык зур каһарманлык эшләгән. Иң ахырда Идел журналына күз салыйк. Аның тышлыгында Чиләбе кызы Оксана Ильюпның рәсеме куелган. Билгеле инде март санында хатын-кызлар турында сөйләнсә дә, башта егет кеше Альфред Бустановның бик саллы, акыллы төпле мәкаләсе «Милләтнең моделе төрлелек» дип саный галим Альфред Бустанов. Менә аның тагын бер фикре. Элек халыкта шигърият, әдәбият культы бар иде, ә хәзер ул юк. Русиядә татар кулъязмалары буенча филология эшенә багышланган хезмәт, проект югары бәяләнәсенә мин шикләнәм, ди Бустанов. Безнең түрәләр аңа ышанмый. Ничек итеп шундый проектка акча биреп була? Милләтнең моделе ул төрлелек. Шул төрлелектә безнең көч бит инде, ди Альфред Бустанов. Сизәсездер инде, без бары тик акыллы һәм гыйлемле кешеләр өчен сөйлибез бу мәкаләләр турында сүзләрне. Шул ук Идел журналының бу санында 1921 елның 25 июнендә басылып чыккан декрет, татар теле, дәүләт теле дигән декрет. Укып карасагыз иде, 21 елда ничек итеп татар телен рәсмиләштерүгә керешкән безнең республикабыз. Шунда ук Мәркәз башкармасының карары 22 елның 8 майында. Карагыз, тарих битләре һәм татар теленең нинди авырлыклар аша кайтырга юлга чыгуы һәм гамәлгә куелуы бер гасырлык тормыш. Бу киеренке һәм авыр көрәш әле дә дәвам итә. Бу санда хатын-кызлар иҗатына зур игътибар бирелә. Оксана Ильюп, Альбина Гайнулла һәм шагыйрә Эльвира Әхмәтова. Аны моңа кадәр бик күпләр белә иде. Татмедиа җитәкчеләренең берсе, медиа менеджер буларак. Ул 2 бала анасы, шигырьләр язучы, нечкә күңелле шагыйрә дә булып чыкты Эльвира Фәнис кызы Әхмәтова. Аның шигырьләре март санында басылып чыккан. Әлеге вакытта Гөлүсә Закирова җитәкләгән журналының бу санында Альбина Шаһимуратова турында зур язма бар. Ул дөнья күләм билгеле опера җырчысы. Британия патша бикәсе алдында да, Парижда, Лондонда, Америкада да зур әсәрләр башкаруда катнашкан һәм партиялар башкарып шаккатырган кеше. Мәкаләдән цитата. Альбина Мәскәү консерваториясенә керергә 3 тапкыр талпына, ә аны тавышың юк дип кире боралар. Тавышың юк дигән сайын сез ялгышасыз дия идем дип җавап биргән Альбина, һәм ул уңышлы укый, чыгарылыш имтиханында җырлаганына 5+ дигән бәя куйганнар. Консерваторияның тарихында Мәскәүдә андый хәл беренче тапкыр була. Иң ахырда Гөлия Имамованың фотокүргәзмәсе. Ул да хатын-кызлар рәсемен күбрәк ясаган. Бу санда, ягъни әгәр дә сез әлеге вирус зәхмәтеннән, карантиннан, тормыш авырлыкларыннан, хәтта финанс кризисыннан ишегез пошса, бәлки менә шундый бизәкле, кызыклы, мәгънәле татар журналлары, гәзитләре белән танышырсыз. Бәлки чыннан да Гөлия Имамова ясаган рәсемнәрдәге сөйкемле йөзләр сездә яшәү теләген арттырыр. Хәзергә саулыгыз.